Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ! Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби аҗмаин. Аллаһумма шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул укдатан мин лисани яфкаху каули. Әлхәмдүлилләһ бар мактау хәмд вә сәна Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә булса иде. Һәм дә сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахабәләренә сәламнәребез һәм дә салаватларыбыз булса иде. Әлбәттә инде менә бу сорауга җавапны инде без шул рәвештә бирәсе килә. Гомумән, без алдан хәстәрләр хәстәрен күрергә тиеш. Менә бу Рамазан килеп кергәч кенә, менә иртәгәсе Рамазан дип әйтеп кенә тән күнекмәгәч, организм күнекмәгәч, инде без менә бу безгә авыр була. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Хәдисләре бар, Шәгъбан аенда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бик күп ураза тоткан. Һәм дә безнең атна башында һәм пәнҗешәмбе көннәр уразалары бар, һәм дә һәр айның өч көнендә уртасында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ураза тоткан. Әгәр дә без инде менә җаныбызны, тәнебезне менә шулай күнектереп, организмны күнектереп, әгәр дә алдан ук хәсәрен күрсәк, иншалла, Рамазан аенда уразалар ул безгә җиңел һәм бәрәкәтле һәм дә мөбарәкле булыр дип ышанып калабыз. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип, иншаллаһ, саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!